Например, чтобы создать нашу деревню, в 1609 году дали государеву грамоту. Вот это двоим дали у нас, но это остался только один. Питрәш районының Крәшен Сәрдәс авылы нәкъ менә шушы дәүләт грамотасыннан башлана. Документ 1609 ел белән даталана. Аның күчермәсе Мәскәүдән алынган. Музейның фәнни хезмәткәре Олег Волков эзләнү эшләре белән мавыга. Мин кичкенәдән ничендер кичкенәдән шушы тарих белән кызыксынам. Менә шушы әбиле, бабайлы семьяларда яшәдек. Ушта бабайлар да бар иде. Менә алар бераз сөйлиләр авыл тарихы турында. Менә действительно бер бабайның сөйләгән легендасы безнең тормышка ашты. Туган якны өйрәнү музей бүлегенә җирле мәктәп укытучысы Анна Никифорова нигез салган. Бу эшне Никифор Николай Петрович йөкле үзенең тормыш иптәше Никифорова Анна Григорьевнага. Ул пионер эшен алып барган була бу вакытта, һәм алар коллектив белән, багалар белән шушы мәктәп музейын ачу дәрәҗәсенә җитәләр. Әле ул вакытта безнең ул районда беренче урынны ала. Менә шушы 2003 елны Анна Григорьевна хезмәте нәтиҗәсендә һәм безнең Сәүбанова Рушания Кияметдиновна хезмәте нәтиҗәсендә безнең менә шушы Максимовлар йортында алар инде айрым юрлицо булып музей ачу дәрәҗәсенә ирешәләр. Бу 2003 елны була бу хәл. Музей экспонатлары авыл тарихы турында гына түгел, ә җирле халыкның традицияләре, мәдәнияте, көнкүреше турында да сөйли. Крәшеннәрнең гореф-гадәтләрен мәдәният йорты хезмәткәрләре дә саклый. Символикалар тора, шулай ук Айбагыр символикасы. 2022 ел Россиядә мәдәни мирас елы дип игълан ителде. Күргәзмә почмагы әлеге елга багышланган. Аның экспонатлары Крәшен халыкларының гына түгел, башка милләтләрнең дә көнкүреше һәм гореф-гадәтләре турында сөйли. Бу мәдәният учреждениесендә 3 иҗат коллективы эшли: Шулпы, Сәйяр һәм Елмай. Җитәкчесе Айдар Маннапов. Ул 6 яшьтән сәхнәдә. Иң беренче тапкыр сәхнәгә 6 яшьтә шигырь сөйләп менсәм дә, мәдәният өлкәсендә эшли башладым 2019 елның 1 октябрьнән башлап кына. Иҗат коллективларында катнашучылар милли киемнәрдә халык җырлары һәм биюләре белән концерт куялар, төрле конкурсларда катнашалар, призлы урыннар яулыйлар.